Туган телебезне популярлаштыру максатыннан Татарстан Республикасы президенты каршындагы татар телен саклау һәм үстерү мәсьәләләре комиссиясе ярдәме белән йөзләгән чара уздырыла. Алар арасында matbugat.ru порталы белән берлектә оештырылган Тәэсир татарча видеороликлар бәйгесе дә бар. Беренче нәтиҗәләр белән хәбәрчебез таныштырыр. Тәэсир итү, тәэсир кылу, тәэсир калдыру. Менә ни кадәр мәгънәсе бар тәэсир сүзенең. Күптән түгел Татарстанда Тәэсир татар видеороликлары бәйгесе игълан ителгән иде. Инде беренче нәтиҗәләр дә бар. Бу хакта Татар-Информ мәгълүмат агентлыгында узган матбугат очрашуында хәбәр ителде. Татар роликлар бәйгесе дигәч, нәкъ менә татарлар турында булырга тиеш. Бу бер дә алай түгел, һәм инде сез менә әгәр дә безгә ярдәм итеп матбугат чараларыгызда җиткерәсез икән бу мәгълүматны, мин сорар идем, әлеге дә баягы моны аңлатырга. Бу булырга мөмкин күбәләкләр турында, Тараксинтез заводы турында булырга мөмкин татарча ролик. Анда балык тоту турында, башкасы турында бөтенесе дә, әмма дә ләкин татарча булырга тиеш. Журналистлар белән очрашуда видео язмаларга бәя бирүче жюриларның барысы да катнашты. Әйдәгез махсус әзерләнеп төшергән роликлар төшерсеннәр, җибәрсеннәр иде. Нә алай булса күңеллерәк булыр. Барыбызга да, безгә дә, сезгә дә. Профессиональ роликлар ясаучылар, профессионаллар һәм хәвәскәрләр дип бүленүдән куркып калмасыннар иде. Потенциаль авторлар һәм шушы конкурста катнашырга теләүчеләр, чөнки бүгенге көндә әгәр дә без 5 минутка кадәр дигән роликларны алабыз икән, андый хронометраж эшләгән вакытта синең камераң 300 меңлек булдыни, яки 30 меңлек телефоның булдыни, анда ул кадәр зур аерма күренмәячәк. Май айында барлыгы 49 автордан 97 видеоролик килгән. Профессионаллар номинациясендә Зөлфия Әшрәпова эше иң югары бәя алды. Аңа 70 мең сум акча бирелде. Тәэсир конкурсына хәзер уйлыйбыз инде, махсус төшерелгән видеоролик. Ләкин беләбез инде, бер җиңгән кешегә гел бирмәсләр урын. Без шуның өчен катнашмыйбыз. Менә бу иң дөресе. Мин күбрәк татар фильмын үстерергә ниятлим. Мин үзем укытучы, гади инглиз теле, мин татар теле укытучысы да түгел. Хәвәскәрләр номинациясендә җиңүчеләргә приз буларак 10 мең сум акча бирелде. Видео яздырганда без төшерәбез бит инде, мин кертәм эпизодларны, менә шулайрак төшердек, булайрак иттек дип. Миңа сораулар килә инде. Гүзәл теге нәрсә этәргеч бирә сиңа шулай хыялланырга, бушка гына аны эшләп булмый бит инде, теге бәяләнергә тиеш. Мен әйтәм, язылучыларым, миңа моның өчен бер кеше дә бер тиен дә акча түләми. Мин бары тик сезнең лайкларыгыз өчен, бары сезнең матур сүзләрегез өчен генә моны төшерәм дип әйтеп куйган идем. Ләкин менә бит аның бәясе дә булган икән, бәяләнде дә, шушы матур бәйгедә катнашырга насыйп булды. Журналистларга әлеге эшләрнең кыскартылган видеосы да тәкъдим ителде. Бәйге декабрьгә кадәр дәвам итә. Анда 14 яшьтән өлкәнрәк һәркем катнаша ала. Мөршидә Җиһан, Татарстан яңалыклары. Бүген безнең чыгарылыштан соң Хәерле көн Татарстан тапшыруында Тәэсир бәйгесенең хәвәскәрләр номинациясендә җиңүче Айгөл Абдрахманова кунакта булачак.